أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан һәм сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейхим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм сөннәте артыннан ияргән мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламләре булса иде. Гөселләнеп һәм тәһарәтләнеп олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән кардәшләребезгә әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бүгенге көннән туганнар иншалла менә болай итеп җомга намазларыбызны күркәм менә мондый якты урында иншалла алып барачакбыз. Яңгырлы булмаган көннәрдә менә болай җомга намаз җомгаларга килгән вакытта үзегез белән намазлыкларны китерегез. Мондый формат дип әйтик инде ул пәйгамбәребезнең мәчетенә хас булган формат, чөнки пәйгамбәребезнең мәчетенә нәкъ җирдән ясалган аның идәне иде. Бернинди төбәсез пәйгамбәребез дә шулай итеп җомгаларны уздырган. Шуңа күрә иншалла без сөннәткә тагын да якынлашабыз. Һәм пәйгамбәребез алейхиссалам бер хадистә болай дип әйтте: иманлы кешенең хәле гаҗәеп. Һәр нәрсә аның өчен хәерле. Бу иманлы кешегә генә бирелә торган бер хас булган әйбер. Әгәр аңа бер яхшылык нигъмәт килсә, ул Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтен белдерә. Бу аның өчен хәерле була. Моның өчен аңа савап языла. Әгәр аңа бәла каза, авырлык килсә, ул сабыр итә. Бу аның өчен хәерле була. Моның өчен аңа савап языла. Шулай итеп пәйгамбәребез алейхиссалам хадистә безгә кыенлыкларны кичергә әмер иткән. Ничек итеп кыенлыкларны кичерәбез? Сабыр итеп. Һәм шул сабырлык өчен Аллаһ субханаһу ва тааля безгә савабын яза. Пәйгамбәребезнең тормышында һәм башка пәйгамбәрләрнең тормышында, аларның тормыш юлында мондый мисаллар бик күп. Бу дөнья җәннәт бакчасы түгел. Шуңа бу дөньяда без кайгысыз, авырлыксыз яшәргә өметләнеп кеше, өметләнеп яшәгән кеше ялгыша. Шулай ук кемгәдер ниндидер авырлыклар килгәч, аңа гөнаһы өчен бирелде дип хөкем итәргә ашыкмаска кирәк. Әйе, без күрәбез кешедән ниндидер сынау, кеше чирли, кеше авариягә, һәлакәткә ирешә, машинасын ниндидер фаҗигагә эләгеп бәрә суга. Без әйтәбез, әһә, бу кеше гөнаһ кылган, аны гөнаһы өчен Аллаһ субханаһу ва тааля җәзалый дип без хөкем итәбез. Ләкин онытмаска кирәк, авыр хәлләр, сынаулар шулай ук пәйгамбәребезнегеләргә дә бирелгән, пәйгамбәрләребезгә дә бирелгән. Ә пәйгамбәрләр алар мәгъсумин, алар гөнаһлардан Аллаһ субханаһу ва тааля аларны саклаган, алар гөнаһ кылмаячак. Әмма дә ләкин аларга шундый сынаулар бирелгән. Һәм алар кайгы, хәсрәтләргә ирешкәннәр. Ни өчен бу, дип әйтик инде, сынау килә ала? Бәлки бу сынаулар белән бу кешенең авырлыклары сәбәбе буенча җәннәттә дәрәҗәсен тагын да югарырак күтәрү өчен бирелгән сынаудыр. Безгә килгәндә, әлбәттә, бераз без уйланып, фикерләп алу безгә беребезгә дә камаучаламас. Бу сынау миңа ни өчен килде? Үзебезгә карата без инде Менә бу сынауларны әгәр дә ки мөмкин гөнаһ сәбәбе буенча Аллаһ Тәгалә биргәндер дип, үзебезгә карата булган гөнаһларыбыз өчен шулай уйларга тиешбез. Бу сынау миңа ни өчен килде? Намазларыбызны үз вакытында укыйм микән? Мәчеткә җомгаларга йөрим микән? Әти-әниемне рәнҗетмим микән? Туганнарым хакын үтим микән? Кешеләрнең менә бу туганлык җепләрен өзмим микән? Кеше хакына кермим микән? Дип, менә мондый сорауларны үзебезнең гөнаһларыбызга карата без, без әлбәттә, бирергә тиешбез һәм үзебез үзебезне хисап итергә тиешбез. Һәм пигамбәрләр арасы әгәр дә ки кылсак, нинди пигамбәрләр шундый зур, авыр булган сынауга ирешкәннәр дип сорау туса, искә гел нишләптер Юсуф галәйһиссәлам килә. Юсуф галәйһиссәлам зур авырга, инде зур, зур авыр сынау, сынауны уза. Һәм инде Аллаһ субханаху ва тәгалә аңа күңеленә шундый иман, көчле иман байлыгы булганга күрә, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән беркайчан да өметне өзми. Чөнки өметсез шайтан гына без беләбез һәм инде Юсуф галәйһиссәлам дә тормышында бик каты авырлыкларга очрады. Башка пигамбәрләрне якын туганнары, бертуган абыйлары кыега үтерү сәбәбе буенча ташламады, Юсуф галәйһиссәламне кыега ташладылар. Аннары аннан чыгарып, аны коллыкка саттылар. Уйлап карыйк әле. Сине бер туган кардәшләрең үтерәләр. Син рәхмәтне Аллаһ Тәгаләгә өзмисең. Сине коллыкка саталар, син ниндидер эш белән шөгыльләнәсең, кешеләр сиңа акыра, бакыра, син рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтне өзмисең. Сине ялган сүз белән, нахак сүз белән сине әйтәләр, син шундый кылдың, зина кылдың дип синең өстеңә шундый каты обвинение бирәләр, сине шулай итеп гаеплиләр. Син Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, рәхмәтеннән аермыйсың, өзелмисең. Төрмәгә утырталар, озак еллар буе зинданда, сусыз, ризыксыз, караңгылыкта, кояш нурын күрмичә, каты сынау. Шул вакытта да Аллаһ Тәгаләгә ниләреңе, рәхмәтне өзмичә, Юсуф галәйһиссәлам шулай итеп үзенең тормышын дәвам итә. Һәм шул сәбәп буенча Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шундый начарлыкларны сабырып, сабырлык күрсәтеп үткәнгә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңа бу төшләр юрау нилен, гыйлем бирә. Инде аңа дәрәҗәләрен, менә бу инде зинданнан соң, зинданнан соң аның инде дәрәҗәләре арта бара һәм инде ул беренчедән министр була, шулай бит, финанс министры вазифасын билгеләнә, аннан хәтта патша, Мисыр патшасына әйләнә. Бу Юсуф галәйһиссәлам, менә бу инде камил рәвештә үзенең эшләргә тиешле булган эшләрен эшләгәнгә күрә, Аллаһ субханаһу ва тәгалә аның дәрәҗәләрен шулай итеп зур, зур итеп күтәрә, аны патша аны аклый һәм инде Юсуф галәйһиссәлам шулай ук әйтүем буенча Мисыр дәүләтенең патшасы булачак. Уйласак, җәмәгать, бу Аллаһның Аллаһ кодрәте хикмәтенең гаҗәеп мисал булып тора. Юсуф галәйһиссәлам башта кыеда үлем көтүче кеше иде, аннан соң инде ахырда, ахырда менә мондый зур еллар узгач дәүләтнең патшасы булу дәрәҗәсенә ирешә. Шуңа күрә инде һәрберебезгә нинди каты сынаулар үзебезнең тормышыбызда без очратмасак, нинди кыенлыклар бүгенге көндә без үзебездә хис итмәсәк, без Аллаһ Тәгаләгә генә рәхмәтләребезне өзмик һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең диненә якын булыйк, Мәчетләребезгә, мәдрәсәләребезгә көчтән килгәнчә кадәр булышыйк, чөнки бу хәлебез, бүгенге көндә булган хәлебез ул вакытлыча. Сез уйламагыз, без гел яшь булырбыз, уйламагыз, без гел бай булырбыз, уйламагыз, без гел сәламәт булырбыз. Килер шундый мизгел, килер шундый вакыт, сезнең яныгызга, сезнең яшьлегеңнән сез картлык килер, килер. Килер шундый мизгел, сезнең сәламәт булуыгыздан соң, сезгә Чир, хаста булыр шул мизгел, кайчан безнең байлык булган мизгелләрдән соң безгә фәкыйрьлек, мескенлек, ярлы заманнар килер. Булыр шундый заманнар, кайчан безнең яшәү дәвереннән соң үлем килер. Шул мизгелләргә әзерләник һәм инде изге гамәлләр, гыйбадәтләр кылырга бүгенге көндә ашыгыйк. Кыенлык килгән вакытта сабырлы булыйк һәм шул буенча Аллаһ. Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәләребезне күтәрәчәк. Бәрәкаллаһу ли ва лана фил Куранил газим ва нафа'ана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим. Әл-Җәвадул Кәрим. Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин вәссәлату вәссәламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмагин. Амма ба'д. Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья и сестры. Мы собрались с вами в этот благословенный день, в день пятницы, во дворе мечети Ярдам. И у нас, иншаллах, такая практика будет повторяться из пятницы к пятнице. Не удивляйтесь, почему так происходит. Наверное, потому что самое, этот вариант джумы, он оптимален летнего времени. Мы задыхаемся там, не, скажем так, в душном помещении, выходим на свежий воздух, и это соответствует сунне пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, потому что в мечети пророка, саллаллаху алейхи вассалям, был. У мечети пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, не было крыши, да ведь? И вот так вот мечеть обдулась ветром, и поэтому кто нам тяжело, ну ничего страшного, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, выступал же с подвижником, глаза солнце светило, и они это терпели, и более того, были с благодарностью к этому относились. Поэтому в следующую джума намазы приносите молитвенные коврики. Инша Аллах, в 90% наших джум в летнее время будет проводиться именно во дворе. Почему? Потому что здесь прекрасно, нам очень нравится. Я надеюсь, что вы тоже этот формат оцените. Поэтому приносите с собой молитвенные коврики. Вы чувствуете какое-то, проявляете терпение, потому что сегодняшняя пятничная проповедь как раз-таки об этом. Эта жизнь не обитель райских садов, а территория испытаний. Кто надеялся прожить жизнь потерь и лишений, наивный глупец. Аллах субханаху ва тааля сказал: «Ланаблуаннакум миналь хауфи валь джуги ва накси миналь анфуси валь амват вас самарат фабашширис сабирин». Аллах субханаху ва тааля в Коране говорит: я непременно, обязательно испытаю вас страхом и голодом, потерей имущества, людей и плодов, так обрадуй же терпеливых. Аллах субханаху ва тааля устроил этот мир так, что на нашем пути, на нашем жизненном пути будут встречаться различные сложности и испытания. Если вспомнить наши испытания, которые мы проходили в школьные годы, когда мы были молодыми, в студенческие годы, они нам казались непостижимыми. Как можно сдать экзамены, как можно написать курсовые работы, дипломные. Во взрослом возрасте мы об этих вещах вспоминаем с улыбкой, думаем: а, так я, тогда я считал, что это сложности. На самом деле, с возраста своих уже лет я понимаю, что это были лишь какие-то мелкие неприятности. То же самое будет сейчас. Наши сегодняшние испытания, которые мы сейчас претерпеваем, в более молодом, среднем возрасте, 30, 40, 50 лет, в возрасте 60 и 70 лет вы будете вспоминать об этих испытаниях с улыбкой, иншаллах, если доживем. Мы скажем: а, субханаллах, в это время у нас казалось, как будто сложности, как будто испытания, но на самом деле это была лишь какая-то мелкая неприятность. Удивительно положение верующего, говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Если его постигает благо, то он благодарит Аллаха, и в этом заключено для него благо, и записывается ему за это награда. Если же его постигает какое-то зло, то он терпит, проявляет терпение, и в этом для него проявляется благо. Удивительно положение верующего, заканчивается такой хадис. Поистине, только те люди, сердца которых страшатся Всевышнего Аллаха и верят в Него, находятся в этом положении. Потому что человек, который верит во Всевышнего, знает, что все в этом мире для него предопределено, и он это предопределение принимает. Если посмотреть на пророческие истории, то на ум приходит история пророков. История пророка Юсуфа, алейхиссалям. Многие из нас начинают думать, что если у человека какое-то испытание проявляется, он попал в аварию, разбил машину, у него сгорел дом, или обанкротилась его фирма, или он заболел, то мы начинаем думать вот так вот: да, наверное, он нагрешил, наверное, где-то как-то неправильно себя повел, что-то неправильно сделал, из-за этого его Аллах субханаху ва тааля таким образом наказывает. Но мы не должны таким образом судить о людях, мы должны думать, это испытание от Всевышнего Аллаха. Что же касается нас самих, если вдруг происходит у нас какая-то неприятность, то мы должны в себе сами что делать? Искать, как сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, сказали, свое проявление своих грехов я видел в непослушении своего верхового животного и супруги. То есть, когда у нас какие-то проблемы возникают, машина ломается, жена перестает нас слушаться, то в этот момент вы должны вспомнить, что, возможно, вы где-то намаз не вовремя совершили, джумга намаз пропустили или какие-то другие грехи совершили. И только сами себе мы должны давать отчет. Что же касается пророков, то самый первый пророк, это пророк Юсуф, алейхиссалям, который был брошен своими родными братьями, брошен своими братьями в колодец умирать. Он был предан ими, он пережил предательство. Он был незаконно обвинен, получил ложное обвинение в том грехе, который он не совершал. Его посадили незаконно в тюрьму. После чего он находился там, и несмотря на весь вот этот вот период тяжелых испытаний, которые ни одному из нас, наверное, было бы не под силу выдержать, он выдержал эти испытания с верой и надеждой на милость Всевышнего Аллаха и никогда не отчаялся в милости Всевышнего Аллаха, за что Аллах ему дал дар, дар толкования снов. Он начал толковать сны, растолковывая сны, он так освободился из мест лишения свободы, после чего он что сделал? Спас целые народы, целые государства от экономического бедствия и что сделал? Предостерег мир от экологической катастрофы, спас от голодной смерти целое государство и стал царем Египта. Вот посмотрите, насколько Всевышний Аллах субханаху ва тааля вознаграждает терпеливых людей, которые были... Кто, кем был Юсуф? Он был просто брошенным на смерть мальчиком, юношей, которого бросили родные братья. И кем он стал? Он стал повелителем целого огромного государства. Аллах субханаху ва тааля возвышает, кого пожелает, и унижает, кого пожелает. Пусть Всевышний Аллах тааля дарует нам каждому возможность терпеть сложности и благодарить Аллаха, когда нас постигает. Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Инна салята танха аниль фахшаи валь мункар, ва акимус саля.